Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрдем. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Һәм мин сезнең исегезгә төшерәм. Безнең яңалыклар чыгарылышын сез ВКонтакте сайтындагы рәсми төркемебездә онлайн трансляциядән карый аласыз. Бүгенге чыгарылышта. Шәһәрнең төп мәйданы Азатлык ябылачак, чалаларның инде кыенлыклар һәм үзгәрешләр көтә. Яңалыклар чыгарылышы яңа форматта. Чаллы егете хәбәрләрне рэп стилендә укып, халыкны шаккаттырган. Сабан туе гүзәле 2017 кем ул? Шәһәр күләм бәйгегә нәтиҗәләр ясалды. Июль башында Азатлыкны өлеше ябачаклар Боднада Чаллының төп мәйданын төзекләндерүгә керештеләр. Быел беренче этабын гына тәмамлаячаклар. Ремонт Тынычлык проспекты белән тоташкан яктан башлана. Шәһәрдәшләрдән инде уңайсызлыклар һәм үзгәрешләр көтә. Гүзәл Шихапова ачыклады. Бүген мәйданда халык ял итә, техника тавышы беркемгә дә комачауламый. Эшләр әле бер якта гына башкарыла, шуңа бирдә үләннәрне чапмаганнар, чәчәкләр утыртмаганнар. 6-нчы комплекс ягындагы мәйданда төзекләндерү быел тәмамланырга тиеш, әлегә урынны әзерлиләр. Иске катламнарны кисеп алып, тракторлар белән яңа грунт җәябез. Усиливать почваны. Техника эшләй. Хәзерге көндә бик опасно людям находиться на стройплощадках. Азатлык мәйданы аша җәяүле юлын ябачаклар. Биредә зур бәйрәмнәре дә вакытлыча туктатып торырга туры киләчәк. Шуңа күрә чәчәкләр фестивале дә мәйдан ягындагы территорияда узачак. Я живу в 17-м комплексе, у меня приезжает дочь всегда на праздник цветов. В этом году я даже не знал, что не будет. Не будет? Будет, но Будет? на другом месте. Ну ничего страшного. Так было интересно. Очень ярко было, красочно. Бәлки инде 2нче елга фестиваль яңадан үз урынында, әмма яңартылган мәйданда узар. Архитекторлар тәкъдим иткән проект буенча мэрия бинасы янындагы территория мәдәни чаралар өчен каралачак. Мәйданда шулай күп функциялы үзәк, кафе, фонтан урнашачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда күп фатирлы йортларда капиталь ремонт дәвам итә. Быел республика проекты кысаларында 147 йорт төзекләндереләчәк, 146-сында эш башланган инде. Капиталь ремонт 60%-ка тәмам. Татарстанда капиталь төзекләндерү программасы буенча күп фатирлы йортларда гомум йорт мөлкәтендә төзәтәләр. Быел шулай ук лифт җиһазлары алмаштырыла. Чаллыда аларны 50 йортта алмаштырачаклар. Тәҗрибә туплап һәм ябыгып ЮХИД инспекторлары конфедерациялар кубогынан кайтты. 51-нче Чаллы инспекторы башкалада юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итте. Бүген аларны инспекция бинасы ишек алдында каршы алдылар. Иртәнге 7-дән кичке 7-гә кадәр аяк өстендә конфедерациялар кубогы шартлары буенча утырырга да ярамыйды дип искә алалар инспекторлар. Матчлар футболчылардан автографлар алу турында уйларга да юк. Дөнья күләм мөһим вакыйгада барысы да эш белән мәшгуль булган. Работы у нас не здесь нелегкая, там нелегкая. Достойно несли, все ребята молодцы. Отработали хорошо, достойно. Заметно похудел. Ну ладно, самое главное, вернулись живы и здоровы. Чаллы гарнизоны вәкилләре куелган бурычларны төгәл үтте. Командировка вакытында алар кулланудан 52 грамм наркотик, салкын корал ала. Руль артында спиртлы эчемлекләр кулланган килеш утыручыларны туктата. Мы занимались обеспечением безопасности дорожного движения, занимались сопровождением, занимались охраной общественного порядка, участвовали в раскрытии преступлений, выявлении грубых нарушений ПДД. Командировкадан инспекторлар көчтәнәчкә конфедерациялар кубогы символы төшерелгән туп алып кайтканнар. Аның белән тренировкаларда футбол уйнаячаклар. Дүшәмбедән исә барысы да кабат эшкә чыга, әмма Чаллы шәһәрендә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда бүген мошенник Светлана Тимкачевага карата хөкем карары чыгарылды. Пенсионер хатынның кырын эш алып бару нәтиҗәсендә 76 кеше 35 миллион сумлык зыян күргән. 2010 елның февраленнән 2016 елның июненә кадәр Чаллыда яшәүче 63 яшьлек Светлана Тимкачева яшь гаиләләргә чиратсыз рәвештә социаль ипотека һәм башка төзелеш программалары буенча янәсе фатир алырга ярдәм иткән. Күрсәткән хезмәте өчен ул 100 меңнән 2 миллион сумга кадәр акча алган. Чаллыда һәм Казанда яшәүче 30 гаиләне алдап, акчаларны үзенә калдырган. 76 эпизод буенча Ярчалы суды Светлана Тимкачеваны гаепле дип тапты. Аңа 6 ел ярым колониядә ирегеннән мәхрүм итү рәвешендә җәза бирелде. Тимкачева капканына келәккән күршесе сүзләренә караганда, хөкем ителүче югары белемле филолог, күп еллар рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләгән. Үз фатирында кечкенә оныгы белән көн күргән. Социаль челтәрләрдә яңа форматтагы яңалыклар чыга башлады. 22 яшьлек Чаллы егете Әнвәр Хәкимуллин хәбәрләрне рэп стилендә укый. Интернет челтәрендә дан казанган коллегабыз белән Ландыш Мустафин очрашты.
Вы смотрите новости в стиле рэпа. ТВ-форматы меняем на это. Әнвәр Хакимуллин, ягъни MC Bitokның яңа форматтагы чыгышлары берничә көн эчендә 15 меңнән артык карау җыйды. Видеоблогер сүзләренә караганда, аның планнары тагы да масштаблырак. Я вижу новое будущее, я знаю, как я буду идти. Мы уже делали шаг вперед, мы уже доходили до пика, доходили до басты. И знаю, как сделать это еще раз с нуля. И как раз я хочу это сделать через YouTube-канал, через наш. Вот. Мы как раз открыли YouTube-канал «Говорит рэп». И сейчас я хочу зайти к народу через новости. Это что-то новое и полезное для людей. Яшь рэп укучы 9 яшеннән үк шәһәрнең Цунами, Эрмитаж, Опера, Джумба кебек клублары бию сәхнәләрен шаулаткан. Һәр берсендә 1,5 тамашачы җыйган. 13 яшендә Әнвәр Мәскәү сәхнәләрендә CS, ягъни Шаулы Сити, псевдонимы белән чыгыш ясый. Ул вакытта абыйсы белән ЦАО рэп берлегенә кергән. Әлеге берлек хисаларында үз вакытында Гуф, Птах, Слим, Легенда Про кебек танылган рэп укучылар иҗат итә иде дип искә ала егет. Әнвәр яңалыкларны эзләү, яздыру, видео монтажы һәм башка кадр артында калган эшләр белән үзе шөгыльләнә. Хәзер үзенә ярдәмчеләр дә тапкан. Изначально я собираю за последнюю неделю все новости. Примерно около 150 новостей я штудирую, смотрю из разных источников, потому что все-таки я веду новости, я должен знать, о чем я говорю, и нужно знать все новости из разных источников. Поэтому надо интересоваться везде. И отбираю только позитивные новости, или которые можно подать в позитивной форме. Рэп укучы егет урта мәктәпне 4 ел элек тәмамлаган. Югары уку йортының бюджет бүлегенә кергән, әмма кире уйлаган. Тормышта үз урынымны эзләү белән шөгыльләнергә булдым, ди ул. Әлегә ул үзен иҗат, спорт, бизнес һәм журналистиканың төрле өлкәләрендә сыный. Ландыш Мустафина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мин сезне есігізге төшірем, өзігізні боршыған проблемалар хақында сіз 51-31-31 телефон номері аша шалтыратып жеткіре оласыз. Біздің журналистлары һәр шақ ярдәм итәргә әзір. Қайнар әлемтә тәулік давамында эшлейм. Шалтыратқаш өзігізнің телефон номерін қалдырырға ұнытмағыз. Шаулыда бұйылғы Сабан түйгізәлін сайладылары бәйгінің йомғақлау үліші Сарасадыкова исемдәге концертлар залында узды. Бұйыл финалға 8 қыз узарға тиеш еді. Әммә талантлы қызлар көп болғаш исемлекні ұзын айттылар. Нәтижеде затлы исем үшін 10 қызы күш сынашты. Шаулы Сабан түйінің ең güzel қызы кімсің? Хабаршыларыбызны тыңлайық. Кызлар белән 2 ай буе хореографлар, вокалчылар, театр осталары, мода вәкилләре эшләде. Кайберәүләр өчен мондый күнекмәләр яңа әйбер, әмма алар барысын да үзләштерергә тырышканнар. Укытучылар бик тәҗрибәле, безгә ярдәмчел, якты караш белән карадылар, шуңа күрә бик күңелле булды. Иң беренче рәхмәтемне үземнең әти-әниемә әйтәсем килә, туганнарыма, дусларыма. Иң мөһиме борчылмаска, һәм әлбәттә инде мин бик нык тырышачакмын ала берсә җиңәргә. Барлык көчемне куям аның өчен. Иҗади номер һәр кемгә талантын, яхшы сыйфатларын күрсәтергә мөмкинлек бирде. Альбина Бектимирова мисалга куркуын җиңеп концерт зал түшәменә кадәр менә алды. Придумала идею сама и помогли мне. Надеюсь, всем понравится. Первый раз буду летать. Специально ходила учиться на эти дни. Цирковые элементы, с хореографическими моментами. Соңгы атна ярым буе безнең Шаулы ТВда да SMS тавыш бирү барды. Тамашачыларыбыз үзләренә ошаган Сабан төгүзәлен сайладылар. Көн сайын кызларга йөзләгән SMS-лар килде. Победительницей в номинации «Сабантуй Гузалет 2017» версия телезрителей телеканала Челны ТВ и обладательницей сертификата на запись, на собственную запись в нашей телестудии проекта «Народный прогноз погоды» становится Гульзада Шакизянова. Төп титулның иясен тиз генә әйтергә ашыкмадылар. Кызыксыну артканнан артты. Һәм менә ниһаять шәһәр башкарма комитеты башлыгы Ринат Абдуллин Сабан төгүзәленең исемен атады. Самая красивая девушка, самая умная сегодня, на этом вечере, Файзуллина Алия. Алда Алия Файзуллинаны һәм финалда катнашкан Сабан төгүзәлләрен күп чаралар көтә. Талантлы матур кызларыбызны халык әле сәхнәләрдә күрер. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар.
Бу атнада республиканың авылы һәм районнарында сабан туйлары гөрләячәк. Иртәгә татар халкының милли бәйрәме Тукай районы Кызылбайрак авылында да узачак. Сабан туйны республикада аеруча да яратып каршы алалар. Бәйрәмне исә язгы кыр эшләре беткәч уздыралар. Милли бәйрәм уңаеннан Татарстандагы Славица туңдырма фабрикасы сабан туй исемле яңа төр туңдырма җитештерә башлады. Ремчеккә кушып ясалган татлы туңдырма алма һәм карамель кушылган глазурь белән капланган. Продукцияны инде шәһәр кибетләреннән һәм Славицаның махсуслашкан киосклардан сатып алырга мөмкин. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз.